Башкортостандың халык театрдарының ижади казанышлары Алтын Тирмә республика фестивальдәрендә күренә килә. Бөек Иңүнең 60 еллыгына багышлап, Яңавыл каласында театр рампаһы бәйгеһе үтте. Спектакльләргә карата төп талап югары зауыклы драма әсәрен зур осталык белән уйнау. Iya, enjeni ya, motor bit. Motor bit aja. Iya, itu Republika sekarang. Безнең Яңавыл якларын театр ягы дип атыйлар инде. Театр яратучылар һәм уйнаучы актерлар күп. Менә шуның өчен дә районда 2 театр булу шуны аңлата инде. Һәркемнең үз актерлары, үз тамашачысы дигәндәй, аларны бөтен район халкы белә. Чөнки театр чыгу белән бөтен авылларда йөрибез. Шул кадәр үзем дә вакыт булмаса да киләм, роль булмаса да киләм, туган көннәрне үткәрәбез бергәләп. Ә безнең театр ул менә мондай актерлар булганда гына театр булып яши. Театрның төп көче бит актерлар. 62 елдан башлап халык театрында уйнадык. Әгәр безгә уйнарга ошаган роль булса, ошаган спектакль булса, без бик сайлаучы кешеләр. Без бик нык риза булып киләбез. Без хәзер пенсионерлар, өйдәбез. Эштән күптән киттек инде. Ә инде чакырсалар, әле һаман онытмадык театрны. Уйнасы килә, сәхнәгә менәсе килә. Әле исәбебез буш түгел. Әгәр киләсе елга Мустай Кәримнең кыз урлау спектаклен куябыз дисәләр, без халык җыярга яратабыз. Менә бу Әлфира ханым белән. Бөтен Яңавыл бетереп, халыкны җыябыз. Спектакльне уйнайбыз. Һәр вакыт сәхнәгә чыккан саен бик куркып чыгам. Яңа спектакльгә беренче тапкыр чыкканда шушы спектакльдә адәм күркесенә калам инде мин дип куркып чыгам мин. Шул бер уйнаган инде башка спектакль шул премьерадан соң азрак өйрәнеп китәм инде. Сәхнә артында калтырабрак торам. Менә әлдә ул минем төшкә керә ул спектакльдә халык театрына киткәнгә байтак идем. Шул төшкә кереп яңга тия инде. То сүзне онытам мин, то кием юк. Сәхнәгә чыгамда нинди спектакль икәнен дә белмәйм, нәрсә сүзләргә дә белмәй йөрим. Төштә шулай хыялланып бетә. Кешегә театр дәрт өстәй, бер төрле күңел күтәренке була. Иптәшләр белән күрешәсең. Обычно менә без эштән кайтадыр ягыймә. Клубка йөгерәбез. Сәгать 1-гә 2 чаклы репетиция эшләбез. Иртән 7-дә торып эшкә китәбез. Барымы да белмәйбез. Ул бер төрле кешенәргә илһам бирә. Яшәргә көч бирә. Безнең ул канга сеңгән инде. Без менә гомеребез буе шул театр белән яшәдек. Эшләйбез дә, мин по специальности культработник үзем. Шул эшләймен дә көндез, кичен театр. Ише үзем генә дә уйнамаймын. Иптәш нефтяник, мин аны үзем белән алып киттем. Буларны өйләреннән барып, берентекләп җыйып. Бүгенге көнгә яраклы булсын. Һәм безгә, безнең тамашачылар безгә рәхмәтле. Һәм без шушы направлениедә эшләйбез, Алла берсе матур гына эшләп йөрибез. Һәм киләчәктә дә эшләйбез. Булды шундый чакларым, менә Әлфирә гамә әйтүшләй. Килмәем больше, киләсе ел аягымда тотламаем дигән чакларым да булды. Менә һәр көнне елда шулай дибез. Килмәм дигән идем. Менә тагын килдем. Но сәхнәсез белмәйм, мин үзем билкидән үк җырларга биргә яратам, сәхнәне яратам. Артист булырга хыялым кичкенәдән. Даже музыкальный школага Уфага бардым мин. Укуга кергән идем даже. Но гаилә не буенча барырга насыйп булмады. Гомергә артист булырга хыялландым. Но шушы хыялым минем әз генә дә булса да хыялыма ирештем дип уйлыйм инде. Вот за эти годы, за это десятилетие перестроечное, у нас очень любопытный произошел процесс. Мы вначале, конечно, поднапугались,
А потом само театральное движение, оно развивалось так, что оно было востребованным. И Министерство культуры, и правительство наше, в общем-то, поддерживало вот это вот движение народа в искусство, в творчество. Життім арақайым, жетті. Життім арақайым. Ой, мұшақайларың қайды екейім. Ой, мұшақайларың. Ой, мұшақайларың. Қалларың бітті қайды екейім. Қалларың. Kızım, merhum beğenimden senin tuyuna da bir akşamız var ya, biz şuna simak gittik değil. Lakin net esirine başladı. Senin tuyuna evet, sen yaksın aşlanmıyor değil mi? Aşlanmayız mı kızım? İyi kızım, kesin. İyi. Aşılanmıyor. Yeşil için anokşarası kızınız tutamaz. Yani kızım, yani. Verirlerden bir şey kızım, yani. Demek, o yurtta iki kız yaşıyor. Kanişte iki? Sen bu salon kaybesinin geline besini koymanı. Kızım, benim yine bir bulegim var. Ben onu olası yetip kuptan yasakayım. Bana bilezik. Bilezik. İyi. Ningey matur. Rahmetin olatay. Öyle sen bir hinin turanda hile turgayını. O şunda siber, kara kutlu, kara sesli diye turgayını. Bütünle özgerlerin olatay. Sen seni de ağırlık gel. Kızım, olası meni honga tapır kurganda şulayınım şul kızım. Öyle sen beni nık edip yarata turgayını. Handığından hile elbirlerini sığarıp alır da. Haypa bulturur da geri alır yine. Bir kim gana kulu menen teygirmeni. Avlinin küdlerden. Yaşları tamırını. Şulayı mı kızım? Uğa kuşulup min deyilay turgayını. İftah etti. İşitahın mı? Nin oynagan gel. İşittim. Nin oynagan, nin yırlagan kıymet var. Rahmat kızım. Rahmat kızım. Buna sarı var. Bana. Kızım, ben bu evinde uydan gelirim. Bakmış ya bir dakika. Miftah etti. Nin bit motor yerlay turgayını. Nin nunu tavşandı halındı. Вопрос специалистов – это очень важный вопрос. Вот наш фестиваль сегодня показал, что мы сегодня имеем слабый уровень звукооператоров, светооформителей, сценографов, понимаете? Я не говорю об актерском составе, а это одно из важных элементов театрального дела в любительском театре. Поэтому вот над этими проблемами, по-видимому, по окончании мы будем очень серьезно решать, и, наверное, в ближайшее время появится такая творческая лаборатория.
3 gün 3 gün uyanmayacaklarmın degen idim. Biz uyattık mı elle? Yok, tınlıkka siskenip uyanıp gittim. Pixota, sen nerse? Birer nerse şamalıysan mı? Şamalıymışım. Senge de şamalarga mümkün. Minge de? Senge de bunda bütün rotaga jeterlik. Sen nerse Pixota? Bakma. Men bit Marfuga yurt solu turunda söyleyeyim. Men de şol hakta endi. Şol hakta bolsa, tomak yolga da yordamlaşarga kel. Şol tawlarga sihri mыңар berip turgan kurmanlar. Birsinden birsi güzel kızlar. Amma sen ya jetmey birsi de, Alesya. Sandro, sen belki biz de biliriz bilesindir hali. Sandro'nun işlemegen işi yok o. Varsın da zaryadka mı? Başak, tez zaryadka işlep durmayman. Biyip kinetlerini yazıp alamın. Buldurup olamısın? Bulay, meni madarlары көрінмейінді, әмі шәнішкілі шыбықлары келіп шыққалы. Но полный кавалер шапшават үшін шәнішкілі шыбық бір нәрсе түгіл. Ұзақламай крепость ақ флаг көтерер, жеңелер крепость. Bir нәрсе de oңламайм, нинди крепость, нинди темір шыбықлар? Шул енді біз оласы крепостьларны сөйлеймін енді. Bütün nerse yollarına, şenlikler, müsünlükler. Bir de tongoş şişme. Kim geldi? Şıttır şıttır. Yüreksiniz. Üç yıl boyu soğuştan çıkmayı bizden yürekler taşka aylangan indi aykısı. Yaz kıyaşlık inkalın buzlarını derinde alıp bir yapay. Azıcık tegiz koyda. Kıldırım kulağına. Katkının? Neydi katka? Var babanın gezesi. Uşasa tabını alıp çıkar. Oy. Ola Xuday, ne işe? Hop, bir hop. İlgize kızma para otlatırgaz. Kuzularıma uzun uyup gitkenmin. Mineyden faride bit bizimden yaşa.
Ул хакта гәпләшергә өлгерербез, олы кодагый. Син безнең арада һәр чак олы булдың. Яшең белән түгел, вазифаң белән. Сине тыңлап өйрәнгәнбез инде, Бибисара. Балалар, әйдәгез, өйгә керегез. Bilmeyen, sen de var mı dünyada, sağ mı? Nihal, Hürmeno. Nişle beni bu arada bir de görünmüşsün? Burnumda uzun tilemedin biz. Yurtuguzga bayram kelgen eken ölümüne. Kutlu bulsun indi toylarıga. Rahmet Gülmiyar, rahmet. Bu nerse? Görmeysin mini? Balık. Okşatsan o. Okşatmazsam, bozarga gidersin mi? Yok. Ben onu kere suğa jiberem alayıpsa. Toyuguzga dip atap buna tuttum ben onu. Gülmiyar. Otap, getirgen eybirini geri alıp gitmeyler. Okşayımı dipten suramaylar. Lize de usun jitti. Ustu Gülmiyar, ustu. Elleni orada ustu da koydu. Uzun da kurmay kaldım. Malgız palası mı dağın? Gözmüşüm şulaydır. Gel, yurtqa kirtermin üzüngni. Bey, bir selim balakayım. Bu sen bit. Minani, evet oğlum bitirasın mı? Subhanallah. Halin nişik balam. Ha sen özün? Allah'a şükür balam. Allah'a şükür. Elle biz senin bilen sileşede olabız mı? Tuğança sülaşır biz hani. Subhanallah. Elle mi seni kışaklıydı olan mı? Kuşaklanı. Balam. Başı kayın şıpşılı. Senin kullanıp tiganı çoğunlanı. Mine şulay tılgına durayakşı. Men sine jır-jırlarman aragansındır. Sen yol et. Balam, neşe yıllar boyu küttüm üzüngni. Балаем, Павел. Дай пуштоланет. Но садак болше. А умеш битоланет. Москошты карнугай сайпашан чалаш болше. Дау, Огешкю. Мой ташка пасастан, тенгер своим стеном. Балаем. Что не ведь на чего ты кипишь? А ты ведь на чужа наш полыш манич. Пушты туда. Ну, учени бараш кода. А увеш долго? Толеш, айдай спушал тебя. Бучалташ. Bu esmarda ilk şagatılı. Yürü. Başka bir de konuşalım. Ой, Юмужат, кидем отугай көлдем ален пөрдалеш. Чай майданыс. Күйе кудалтен коден. Иктаж разбойник. Шолыштанат мыйым ужмужден кудалтен коден гын веле. Жалтарен пыштышаш. Осажы берештеш. Ой, могай неле улут. Шөртмеген бере. Тобатат шөртмек. Ойла тиле ожны тиде керемет корем боктен ала кушто разбойник влак бере. Ала кушто тиде памаш боктенак нунын шөртне көршекыш киен бодын. Анда тиде шөртнетім керемет мыланем луктын пыштен гын веле. Ой, шоңгырык ешім могай поянлык. А такшым мом мый тудын дене ыштем? Суртем печем чапле. Вольык йымат уло, кочкаш-йӱашем сита. Мый тудым сельсоветыш наҥгаен пуэм. Тек тиде керемет корем гоч чапле гына кӱварым ыштен шындат. Ой, ала-кӧ толеш. Ой. Первосортный, ароматный, сверхпитательно-калорийный студенческий кипяток. Пожалуйте, стикерыш.
Валя, меня такая тамная булка на уло. А вот сахар науки. Теве, ты идешь на уло. Момыштылар. Да, такая ты румнику на вашу шалму мозли. Теве, что ишь питать идешь кому? Ну, Павел, а? Ну, Павел. Ну, мы такая шалму не гуна, а то мунду. А вкусно иначе чемоданно. Вот тебе благородство. То широко высоковат, то чемодан нашел, что... Значит, что? Каскана-то что ли? Ты вина чемодана нужно-то? А? Что туда? Вега же куржу. Ну, кусто вина чемодана. Мой, ты что такая, там ли тулы-то школу лемле? А вам лемена корнан писным болтыш. Улан ты куржу. Да, шкер ты чё? Театр үзе ул сәлемет тормыш. Сәлемет күңел. Ә инде улардан қойған спектакльдары ниндейдер хугыш, нидәрен кайгыларын хугыш турында уйлануы гына максат итеп куймаган. Менә шу сәлемет яшәү, матур яшәү. Бер-беребез белән һәйбәт мөнәсәбәттә булу максаттарын куйган. Бұл үзе бер зур безнең байлыгыбыз. Йондызлар кандай? Уны ялынып ырага сөйләп ала. Фәгилә, беләһеңме? Мин Шу хәдәрем дә бишмәгән тындыртып уйлап алайным. Пешмәгәнмен шул. Мин уйлам. Йә? Хәзер әйтәм. Беләһеңме, Фәгилә? Мин синсез бер көн дә яши алмайм. Фәгилә, күзләреңде йом әле. Кулыңны бул әле. Бына минең истәлегем булып калган. Миндәй матур беләбек. Рәхмәтең Мифтахет син, рәхмәт. Мифтахет син. Сак кына әллә кытыбрак тора инде. Юк. Кытыбрак. Мин һинең елыңда ныграк тоярмын. Юк, улай ярамай. Мифтахет син. Сак кына. Мифтахет син. Сак кына зурайтайым. Мифтах. Курыкма, Фәгилә. Мин һине тагы матуррак тояйым. Мифтахет син. Фәгилә. Характар иттең мин. Һаумы авылым, туган ягым. Һаумы, хуш кайыным. Нисек зурайган. Эй, Ходаем. Һаумы килен. Һаумы атай. Не Ходай. Минең йорт кура. Тери икән дә баһа. Саптау күтәрелде томаннар. Бер кайтмасак, бер кайтырбыз, сау булыгыз туганнар. Мифтахет ишетәсеңме? Зиннур! Ваям Зиннур! Ишеттем мин йырлаган, мин уйлаган көйгөй был. Кимме Зиннур? Я Ходай! Яңылышман Туганкай. Қарап тұрам әлі һин бер дә үзгәрмәгән һәм вакытында баһа. Күрһәтегез миңа алатайымды. Фәрдия? Мин Фәрдия түгел. Мин Фәгилә түгел. Мин Фәрдия. Я Ходай! Кызымды минең. Алай! Исән һавына кайтып иттеңме? Ниме һавада? Ата, инде дә исән һавына кайтып иттем ул белән. Улатай. İşte şu kadar buna koyma yürünü. Elle şunday mattur yeter farikani bilmedin mi? Bilmedin. Koyğanda koyğan bilesene. Театрда мен гомер уйлаганым жок бер бар. Тәүге тапкыр театрда катнашты. Яшьләрдә ялы битәбез. Бана инде безнең үзебездән шундай
бір спектакльге пландар зор әлі 60 жылға қаратала. Театр основной көп бүтән мероприятиелерде катнаша. Бүгінгі күн белән генә яши торган нәрсә түгел театр. Авыр еллар булса да, бу авыр еллар гомер буе шулай бармас. Минем уем буенча барыбер яхшы якка тиздән булмаса да үзгәреш буласак. Театр ул булды, ул үзенең урынында каласак ул театр. Театр ул халыкның үткән тормышын һәм киләчәк тормышын күрсәтә торган бер мөгъҗизә ул. Алыс араларда якын итеп килгәс, уйлап килдек инде башка театрдар нисегрәк уйнай, үзебезне сагыштырырга, улар белән инде шуннан һоң әлбиттә еңү нихилә бар бит инде. Бездә еңһәг инде дип истән барбер уйланык инде. Үмітсіз шайтан гына. Үмітсіз шайтан гына, ия. Мин театрга китәм бит инде, әйптәшем өйдә балалар карап калганда 2 булыбыз бар бит инде дә. Шуннан улар килеп карайлар. Безнең гаилә өчен ул зур файдалы нәмәләр дип уйлыйм. Алар шатланышып карап утыралар инде, карап утыралар. Шуңа кайтка сөйләйбез бит инде, күмәкләшеп сөйләйбез, обсуждать итәбез. Иң көчле жанрларның берсе театр. Чөнки театр сүз. Сүз белән кешенең күңеленә барып җитү. Сүздән дә көчле нәрсә бар. Театр уйсыз кешене уйландырырга мәҗбүр итә. Мәгънәсезне уятып җибәрергә тиеш бит инде. Фикерсезне фикерләндерергә, гомумән үзебезнең тормышыбызга кырыйдан карарга мәҗбүр итә. Шуның өчен театр менә башка жанрларга караган вакытта бик нык тәрбияви көчкә ия. Театральная рампа фестиваленең Яңавылда үткәненә без бик шатбыз. Спектакльләрне күпме карасаң да аны туеп булмый инде. Аны карыйсы да карыйсы килә, чөнки театр безне яшәргә өйрәтә. Дөрес әйтә улым, мин бит алар янында кала алмыйм. Алар янында яшәмәсен. Барыбер. Улым, әйдә минем белән. Бер төзелешкә урнашырбыз. Мин эшләрмен. Син институтта укырсың. Әйбәт яшәрбез. Хәзер тәгәрәгендә күчеп китәбез. Беләсеңме, әткәй? Әйдә улым, минем белән. Әти, әллә ничек? Мин бит белек чактан ук синең әтең үлде. Ул юк диделәр. Иң беренче сүзне Габдулла Тукайның театр шигыреннән башларга яратам. Халыкка дәрсе, гыйбрәттер театр. Күңелләрдә йоклаган дәртне уятыр, һәм башкалар. Шуңа күрә Тукай үзенә күрә бер матур, бер минем өчен идеал булып тора инде. Станиславский ул бөтен дөнья режиссерларның әтисе дип әйтергә була бит инде. Аның бер «не верю» дигән сүзе генә ни тора. Шуңа күрә без аның менә шушы сүзләреннән чыгып, ышандырырлык итеп, бөтен тамашачыны үзебезгә җәлеп иттерерлек итеп спектакльләр куеп, ышандырырлык итеп, матур, яхшы образлар тудырырга тырышып, менә шулай яшәп ятабыз инде. Сәхнә тормышына гашыкбыз. Монсында, булды. Я, нәмер булат. Хуш. Гал. Онытма. Сез Тимер Булатны бөтенлегә китә дип уйламагыз. Мин сугышка киткәндән кей миңа икмәк тишнәткән иде. Мин шул ризыкны ашап бетергә кайттым. Ул ризыкны ашап бетермәенчә, мин хәтта үлмәячәкмен. Мин хәтта үлмәячәкмен дә дип бетереп куйган. Хәтта үлмәячәкмен дә. Менә син точка куясың уже нигә? Үлмәячәкмен дә. Ярый, әйдә утырып алыйк. Әйдәгез, әвәлгеләр яласып генчә кустарышып алыйк. Внимание! Снимаю! Күлеп җибәрәм әзрәк. Шәйх Ислам, син дә йөрисең инде. Кеше ут тотканда өлешәп. Хоп! Юк, моннан. Әйдәгез, сездә. Монда карагыз, монда елмаябрак. Шулай итебрәк басыгыз, матуррак итеп. Стоп! Снимаю, снял уже, снято. Птичка вылетела, хәзер монда карыйбыз, туп-туры. Матур итеп, елмаебрак, көлебрәк. Стоп! Снимаю! Мин бу фотоны газетага бирәчәкмен. Всё. Үзеңне төрле характерларга, төрле темпераментларга багышлыйсың бит инде. Үзенчәлекле бер кызык дөнья.
Әлбәттә. Яхшы профессия дип әйтер идем мин. Актер профессиясы, режиссер профессиясы үзенә җәлеп итә торган ниндидер бер тылсымлы эш. Һәм Сабан туйларының туйлары булды. Башка чыктылар. Кулак булышкан. Юк, минем сине кулакка бу җитәмени хәзер. Башкортстанның иң өлкән халык театрларының береһе Яңавыл халык театры. Театр Рампаһы Республика фестивалендә еңеүсе булды. 13 халык театры катнашкан был ижади бәйге бөек еңеүнең 60 еллыгына ихлас бүләк булды. Стәрлебаш, Елайыр, Ярмәкәй, Биякә, Дүртөйле, Борай, Кыйгы, Мишкә, Балтас яктарыннан килгән халык театрдары яңнан-яңы уй-хыялдар менән таралды. Уларны киләсәктә Алтын Тирмә фестивальдәре көтә.